1 октябрьдә республикада өлкәннәр 10 көнлеге башлана. Аның максаты өлкән буын кешеләре проблемаларына мөмкин кадәр күбрәк игътибарны җәлеп итү. 10 көнлек барышында күп кенә чаралар, акцияләр оештырыла. Өлкәннәргә матди, социаль хокукый ярдәм күрсәтелә. 1 октябрьдә өлкәннәр өчен 4 мунча бушлай эшли. Булар 1 май, 2 көньяк батыш, иптәшләр һәм үзәк Мариуполь урамнарында урнашкан мунчалар. Шулай ук өлкәннәргә муниципаль музейларга бушлай керү мөмкинлеге дә бар. Аларда осталык дәресләре, экскурсиялар, башка төрле акциялар оештырыла. Очень хорошо, очень нужная вещь. А то мы с этой пандемией замучились уже дома сидеть. Я, наверное, пойду в Баратынского. А почему? Музей Баратынского. Не знаю, что-то люблю там. Там какая-то такая обстановка домашняя. Төрле сәбәпләр белән фатирдан яки өйдән чыга алмаучыларга онлайн хезмәт күрсәтелә. Учрежденияларның социаль челтәрдәге рәсми сайтларында бәйрәм концертлары трансляциялана. Шулай ук шәһәрдәге мәдәният учреждениялары вокал, бию буенча ачык онлайн дәресләр үткәрергә җыена. Фатирда, өйдә психологик яки матди ярдәм кирәк булганда хәйрия чараларында катнашырга мөмкин. Алар Казанның барлык районнарында да оештырыла. Өлкәннәргә юридик ярдәм дә күрсәтелә. 5 октябрьдә пенсионерларга консультация бирелә. Өлкәннәр шактый авыр четерекле тормыш узган. Без федераль бюджеттан кергән ярдәмне дә шатланып кабул иттек. Ул өлкәннәр мәнфәгатьләренә тотыла. 10 көнлек барышында районнарда да чаралар уза. Алия Галиуллина, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары.